Ауылда тұрғанда сиыр сақлағанда да тегінде де язғалап қоядыр кішкене шақта бала шақларды аларына бетінде барсында сақлап бітірмесең, кім де ойламағандыр, кім де менің башыма да келмеді. Қойшадыр отырып шуа шиғыр yazarмын да китаплар шығарымның дейіп. Менің өз ғұмырым бойына бітін қиялым радио диктор боларға аны сөйлегенім бардар енді ауызны біріп таңлағыз қазан сөйледік. Мен марагер сол турда қияландым. Мұнан бірнеше ел элек Рауил аға китапханада узган очрашуларның берсендә әнә шулай үзенең шигърияттәге беренче адымнары хакында сөйләгән иде. Ул инде яше 80 ягына чыккан булса да, үзе яшәгән Димитровград тагына түгел, арайрак, яшем дә зур дип тормый иде. Ульяновскига да мондый әдәби кичәләргә, очрашуларга еш килә иде. Һәр көнлек һәр атналык кунагыбыз иде. Равил абый her vakit balalar bilen uçuraşıp, şiirlerin okuyup, jırların jırlap, mene gelinde yaktı, istelik bulup kalaşak. Равил ага өлкәдә 30 елдан артык чыгып килүче Өмет газетасының байтак еллар үз хәбәрчесе булып ташлады. Оннан киткәч тә газета белән элемтәсен измәде. Һәр чак редакциягә килеп йөрде. Язмаларын, шигырьләрен бастыра иде. Өмметне көтеп алам инде. Җомга көн җиттеме, мин инде аны көтүдән башым чыкмый, шагамда карыйм инде, шагамда карыйм инде, өмметебез киләме, килмиме дип. Енді бұйыл 2 экземпляр yazıldım енді. Қайсы бір сәне берерге аты өзлер yazılмайлар. Сол айттырып, яратам мен өзіміздің кешет. Ул тормыштан һәр чак канагат булып яши торган ил агасы иде. Аңардан зарлану сирәк ишетәсең. Бик күп яшьтәшләреннән аермалы буларак, ул һәр вакыт позитив ясылыкта яшәде. Соңгы вакытта әдәбиятка яшьләр килү күп булмаса да, ул шул азларны таба һәм күрсәтә дә белде. Аллаһка шөкер, калганнар белән чагыштырганда безнең Сембер төбәге, Ульян өлкәсе ул яктан бай дия алмыйм. Аллаһка шөкер, авыл җирлегендә яшәүчеләр дә бар, шәһәр җирлегендә яшәүчеләр дә бар, әдәбиятка киләләр. Барысы да жалт иткән, безнеңчә сөйли белмәсә дә, безнеңчә иҗат итә белмәсә дә, алар тырышалар, булдыралар. Узган гасырның 90-нчы елларында милли хәрәкәт башлангач, ул Димитровградтагы татар автономиясен оештыруда да катнашучыларның берсе булды. Ул шунда безгә катнашып, шундый актив эшләгән кеше иде. Ул бөтен безнең өчен инде теге бөтен турнирларда да, ниндидер мероприятиеләрдә гел алып баручы иде. Шундай кызыклап, кызык сөйләп, үзеннән фантазия итеп нәрсәдер сөйләп алып, шулай килдереп ала иде инде. Шундай дөрестән дә әйткәнемчә кызык, җиңел яшәде. 30 елга якын бергә аралашып, сабантуйлар үткәреп, бергә сабантуйларны алып барып, төрле мероприятияларда бергә җырлап, биеп, рәхәтләнеп, аралашып, серләшеп яшәгән кеше бит ул безнең. Равил абыйның туган авылы Парау, Габделҗаппар Кандалы яшәгән авыл белән күршедә генә була. Кандалы Парауга еш килеп йөргән. Аның танылган Сәхип Җамал поэмасының прототипы да Парауда яшәгән. Шуңа күрә соңгы елларда Равил ага Кандалы иҗатын тирәнтен өйрәнү белән дә шөгыльләнде. Кандалыйның шигырьләре алар бит язма хәлдә түгел, телдән телгә күчеп өйрәнелеп. Минем әбием моны күп еллар Ишкаенда, Малыклы районында, Яңа Малыклы районында яшәгән кеше. Анда Ишкаенда бик күбесе әле дә беләләр, язмалар сакланган. Оннан соң Зирекле Куак авылында, 14 шигырь Кандалыйның Зирекле авылында. Вакытлар табылмыйдыр, Якут белән Якутлар табыладыр, вакыт белән менә шул ул Зирекле Куак авылының бер өйнең чармасында, чардагында табылган шигырьләрнең берсе ул. Ул авылдашы, Тукай премиясе лауреаты профессор Ибраһим ага Нуруллин турында да бик күп истәлекләр сөйләргә ярата иде. Аның кайбер хикәяләре чыгып, без инде 3нче, 2нче классларда укый торган идек. Башлангыч мәктәптә укыган чакларда инде. Бу бит безнең Ибраһим абый Нуруллинныкы дип шулай иттереп. Ул кайткачтан инде ул бер аяксыз бит инде артыннан ярып, аларның артларынан ярып йөргән кебек Розалина апа белән урам буйлап уссалар да, сазда, су буенда, чишмәләрдә карап йөрсәләр дә, без алар артыннан бер делегация шикелле малайшалай, бер тукталмыйча калайык. Һәр чак шаян күңелле, җыр телле, дистәгә якын китап авторы, Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре, Ульяновск татар язучылары берләшмәсе рәисе узган атнада безнең арабыздан мәңгелеккә китте. Күп халык җыелырга ярамаса да, аны затырга байтак кеше килгән иде. Аның кебекләр турында байтак китаплар чыгарып, үзе исән чакта үзенә һәйкәл куеп калдырды диләр. Шагыйрь 79 елдан соң кабат туган авылның изге туфрагына кайтты. Аны Парау зиратына җирләделәр. Ульяновск өлкәсеннән Рамис Сафин, татарлар.